Хәерле көн. Без бүген йыелдык халык-ара башкорт теленнән диктант язырга. Хәзер сезне диктант тексты менән таныштырам. Өфе. Өфе Башкортстанның баш калаһы. Каланың урамдары һәм майдандары үзе бер тарих. Уларда халыктың үткәне, бәхет, ирек өчен көрәше сагылган. Байтагы халык азатлыгы өчен көрәшкән батырларның, ватанды хаклап, яуда башын халган геройларның исемен йөрәтә. Борынгы майдандардың берендә Башкортстанның Рәсәйгә кушылуы хөрмәтенә монумент куелган. Агыйделнең Текә ярында башкорт халкының милли герое Салават Юлаевтың һәйкәле тора. Өфе югары үсешкән индустрия үзәге. Химиктар һәм энергетиктар, төзүчеләр һәм транспортчылар калаһы. Ул фән һәм мәдәният үзәге. Унда педагогия, медицина, авиация, аграр, нефть университетлары, сәнгать институты, Башкорт дәүләт университеты, мәдәният һадайдары, театрлар, училище һәм колледждар, 100дән ашу мәктәп, гимназиялар эшләй. Өфелә ел һайын яңа йортлар, мәктәптәр, дәваханалар, мәдәният һарайлары һалына. Яңа урамдар барлыкка килә. Ул шулай елдан-ел үсә, матурлана.